Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актеры, Татарстанның атказанган артисты Ирек Хафизов. Ирек әфәнде, исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Ирек, сез тумышыгыз белән инде безнең балык бистәсе егете Лашнек авылыннан, балык бистәсе дигәченнән, әлбәттә безнең күз алдыбызга, әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә зур шәхесләрне биргән район килеп баса. Сездә шуның вәкиле һәм театр тармагы, театр сәхнә эшендә ул үзенең затлы улларын, кызларын үстергән. Балык бистәсе дигәч, минем күз алдыма иң беренче менә мәрхүм инде Хәлим абый Җәләй килеп баса, Равил абый Шәрәфиев, бүгенге көндә дә Аллага шөкер эшләп иҗат итеп йөри. Менә сез үзегез балачактан дип әйтик, мәктәп елларыннан театр, сәнгать әһелләрен ишетеп, күреп, белеп үстегезме? Ничегрәк булды бу? Дөресен генә әйткәндә, ул инде без авыл балалары булгач, авылга спектакльләр киләдер, килеп тордылар. Әмма мин 11нче классны бетергәнчегә кадәр төгәл артист булып китәчәгемне белмәдем. Мәктәптә иншалар яздырганда, үзегез беләсез бит инде кем буласың дип иншалар яздыралар. Мин инде анда шаярып кына акушер-гинеколог дип язадым. Шуннан класс җитәкчесе миңа әйтәдер инде, Ирек, аның өчен химияны әйбәт белергә кирәк дип, әйтәм, борчылмагыз, Венера апа, өйрәнербез дидерем. Һәм 11нче класста укыган чакта миңа классташларым әйттеләр, менә Тинчурин театрына аерым студия җыялар икән, барып карамыйбызмы дип. Мин әйтәм, әйдәгез, нишләп барып карамаска? Барабыз. Аның өчен әлбәттә төрле авыл спектакльләрендә, авылда уйналган спектакльләрдә мин катнашып килдем. Бар театрга нидер мөнәсәбәт булган инде. Бу ансы булды, чөнки минем мәрхүм әтием дә ул театрда, спектакльләрдә катнашырга бик ярата иде. Мин инде шушы әтидән килгәндер дип уйлыйм. Әтинең шушы матур кичкенә талантын дәвам иттерергә дип. Һәм инде 11не бетергәч мин җыендым да киттем дә, Аллага тапшырып кирдем, укыдым һәм бүген көндә эшлим. Минем белән теләгән сыйныфташларым алар килмәделәр. Инде менә минем чираттагы сорауыма сез күпмедер дәрәҗәдә җавап та бирдегез. Әгәр дә ниндидер табигатьтән бирелгәнлек булмаса, сәләт, талант булмаса, ул белем алып укып кына актер булып сәхнәдә уйнап булмый торгандыр. Сез бу турыда уйлап караганыз бардыр инде? Бәлки бардыр. Чөнки мин кичкенә чакта да авылда балмаскаратлар үтәдер, бик күңелле генә булып. Анда инде бөтен авыл халкы җыеладыр. Шунда инде матур иттереп киенеп, һәм дә әбиләрнең зур төпле штаны бар иде. Мин әбинең штанын киеп, шунда клоуннар булып чыгыш ясыйдыр. Һәм шул теге штан төбенә конфетлар тутырып, шуларны алып бирәдер күчтән әшитеп, шундый үзенә күрә бер балалык шаярулар булгандыр инде. Шуннан инде әкренләп әйтәм бит, шул авылдагы үзешчән сәнгать спектакльләрендә дә катнашып килдем дә инде. Әмма ләкин ул вакытта катнашканда да мин үзем артист булам дип уйламый идем. Төпле фикергә килгән чор булмаган әле бу. Юк, төпле фикергә килгән чор булмаган. Әле мин укырга кергәндә дә артист булам дигәч, әбием мәрхүм әкәем ул әйтте, улым 7 кат үлчәп 1 кат кистеңме дим. Әйтәм, әби кистем инде, кистем, борчылма, кистем. Менә 7 кат үлчәп 1 кат кисү дигәннән укыган чорда, ялгышмасам, сез актерлык бүлегеннән режиссерлык бүлегенә күчү нияте дә булган. Булды. Янәсе режиссерлар көндез укыйлар, алар аннан соң кичке вакытлары буш. Менә актерлык бүлегендә укыган студентларга көндез лекцияларга йөрергә кирәк, кичен әле кабат театрларга барып спектакльләргә карарга кирәк. Менә бу аргумент бик үк теге нигезле дә кебек яңгырамый, Ирек әфәнде. Беләсез, бу ничек булды? Без бит килдек, укый башладык. Укый башлагачтан без көндез институтта укыйбыз, һәм кичке 3кә без барабыз театрга. Театрда инде безнең кичке 10-ларга хәтле, төнге 10-ларга хәтле мастерство бара. Безнең режиссерларны карыйбыз, алар 3-тән 5-кә 6-га хәтле укыйлар да укып бетерәләр. Яшь чак, жюрисе килә, без әйтәбез, торып торыгыз әле, сезгә рәхәт бит дибез. Алар әйтә, рәхәт безгә диләр, алар бит инде кызыктыралар. Шуннан мин әйтәм, нишләп болай интегәм икән соң мин? Бәлки миңа режиссерскийга күчәргәдер. Шуннан мин кайттым да әтиемә әйтәм, мин
режиссерскийга күчәм. Әти шулай бик усал гына карап куйды да, кергәнсең икән, укыйсың бер җирдә, укымыйсың икән, не кайтасың паркка я фермага эшкә диде. Бетте. Әти йөзләр бүтән әйтте, бу сөйләшү бүтән булмады. Һәм әтинең шушы төпле фикеренә мин бүгенге көнгә рәхмәтлемен. Әле ул вакытта минем акыл утырмаган малайны ул туктатып калган, бәлки мин ялгыш адым ясаган булган булыр идем. Менә бүгенге көндә әле без бу сорауга әйләнеп кайтырбыз. Сезнең инде режиссерлык статусында күрә барабыз. Монсы инде икенче мәсьәлә. Аңа әле тукталырбыз. Укып бетергәч, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын сез укыган чорда әле ул университет булгандыр, шулай бит әйме? Без укыган чорда ул академия иде. Академия. Без институтка кирдек, академия бетереп чыктык. Академия бетереп чыкты. Сез инде 1989 елда укып бетерү белән, ялгышмасам, 98дә Тинчурин театрына эшкә кайтасыз. Ни өчен Тинчурин театры дип сорау бирер иде? Минем тарафтан бу мәгълүматсызлык булыр иде, чөнки махсус академияда дип әйтәгә, Тинчурин театры өчен труппа җыялар. Шулай бит? Шулай. Менә бу труппадан ничектер башка театрларга киткән актерлар булдымы, юкмы? Һәм сезнең менә сайлау мөмкинлеге бөтенләй юк идеме башка театрларны эш мәсьәләсендә? Эш мәсьәләсендә юк иде дисәк тә була. Чөнки безнең белән бер вакытта Камал театры өчен укытылды башка студентларда. Камал театры алдан гына бетереп чыгып киттеләр Фәринҗи Ханшалар, Искәндәр Хәйруллиннар. Аннан бездән алда тагын 2 курс бар иде. Алар да Камал театрында укыдылар. Без инде Тинчурин театрына алынган студентлар идек. Шуңа күрә, ягъни инде бу максатчан уку дип әйтергә. Максатчан уку, әмма дә ләкин кызларга тәкъдимнәр булды. Безнең кызларыбызга, алар инде үзебезнең театрыбызга тугры булып калдылар. Егетләрдән без 5 егет укыдык, шуннан безнең бер генә егетебезне алмыйча калдырганнар иде. Ул бүгенге көндә мәрхүм, сүзләребез дуга булып барсын. Ул үзе Әлмәт театрында узак кына эшләде, безнең курсташыбыз Фазыл Насыйбуллин дигән. Ул бүгенге көндә мәрхүм. Орны җәннәттә булсын. Калганнар инде менә бүгенге көндә без 3 егет, 3 кыз Тинчурин театрына тугры хезмәт итәбез. Ирек әйтегез, менә тормышта я сәхнә, я башка эш дигән сайлау алдында калган чаклар булмадымы? Ни өчен дип сорыйм, чөнки сез үзегез гаилә белән икегез дә сәхнә кешеләре, хатыныгыз да име? Гаиләне алып бару ул ир кешегә театр хезмәте белән генә бик катлаулы дип әйтәсем килә, матди яктан да. Мин сезнең белән килешәм, әлбәттә катлаулы. Мондый сорау минем каршыма килеп туды. Шушлай кара-каршы утырганда миңа әйттеләр, театр белән генә тормыш алып бар булманга мин инде икенче эштә эшләдем. Шуннан миңа икенче эштә эшләгәндә әйттеләр. Яки син бу эштә каласың, яки син театрда каласың. Икенең берен сайла. Сайла диләр. Мин әйтәм, әлбәттә театр. Алар миңа әйтәләр, юк, ашыкма. Без бит әле сиңа сорауны бирдек кенә, син уйла. Төпле фикереңне аннары бер атнадан әйтерсең. Мин әйтәм, минем җавабым әзер. Юк, ашыкма. Бер атнадан бирерсең. Шуннан бер атнадан яңадан уйла диләр. Мин әйтәм, кара-каршы утырдык. Я нәрсә синең җавабың? Минем әйтәм, җавабым бер атналык сезгә ничек әйттем? Җавабым шулай. Мин артист булырга укыдым. Ул минем җаныма туры килә. Рухым белән мин театрда, шуңа күрә мин үз эшемне бик яратам. Минем әйткәнем дә бар. Мин яңадан тусам да шушы эшне сайлар идем. Чөнки минем холкыма туры килә рәхәт. Мин нәрсә дип әйтәләр? Театр ул минем икенче өем диләр бит инде. Дөресен әйткәндә без көне буе театрда бит инде. Без өйгә юк. Беренче дип әйтергә була. Чөнки без өйгә юкларга гына кайтабыз. Эшемне яратам, улга таба да шулай яратып эшләргә язсын. Инде менә сез төпле җавап биргәннән соң тормыш итү барышында әле тагын шундый икеләнү тумадымы? Ялгышмадым микән, нигә булай җавап бирдем микән дип. Ул теге элегрәк зарплаталар бик әз булганда андый фикерләр тумады түгелдер дә инде, бәлки тугандыр да. Чөнки тагын шул гаиләгә әйләнеп кайтсаң, гаиләне бит тартып барырга кирәк. Балалар, ашыйсы да килә, эчәсе дә килә, матур киенәсе дә килә.
Әмма дә ләкин инде без шуңа да карамастан үзебезнең шушы театрыбызга авырлык китермичә генә икенче җирләрдә дә эшләргә туры килде. Эшләдек. Күп эшләдек. Ни дип әйтмим, дворникта булып эшләргә туры килде, грузчикта булып эшләргә туры килде, вагоннар да бушаттык, түбәләр дә яптык, барысында эшләдек. Аллага шөкер, эшнең яты юк диләр. Яраткан профессияңа тугры калыр өчен нәрсә генә эшләргә туры килмәде дип әйтергә була инде. Шулай дип әйтергә була. Менә сезнең бит инде хәзер актерлык стажыгыз, ялгышмасам 25 ел тирәсе. Менә шушы 25 ел эчендә сезгә шактый режиссерлар белән эшләргә туры килгәндер. Бит. Менә режиссерларның сезнең иҗат юлында алмашынуы, алар сезгә ничек тәэсир итте? Һәм әйтәләр бит, һәр актерның аның үз режиссеры була дип. Әйеме, менә тормышта табыла. Сез үз режиссерыгызны бүгенге көндә таптым дип әйтә аласызмы? Кызык сорау. Менә сез әйтеп киткәнчә, түгел стаж безнең 25 ел. Укуында кирсәк инде безнең менә быел Тинчурин театрына атлап кергәнгә 30 ел. 30 ел була. Гомуми стаж. Без уку дәврендә инде күмәк сәхнәләрдә катнашып килдек. Шушы 30 ел дәврендә шактый гына режиссерлар белән эшләргә туры килде. Төрле режиссерлар белән эшләү ул артистка әйбәтрәк тә. Чөнки ник дигәндә, һәрбер килгән режиссер артистны яңадан ача. Артистның үзенә дә килгән режиссер белән эшләү яңачарак, күңеллерәк. Чөнки бер режиссер белән эшләгәндә, әлбәттә сүз дә юк. Ул бик җайлы, тотрыклы. Мин сезнең хәләтегезне беләм, сезнең нәрсә эшли белгәнегезне беләм. Шуңа күрә инде ул режиссер сине кайсы рольгә төгәл аласында билгеле. Менә безгә бит инде төрле режиссерлар килеп тора, чакырылу режиссерлар да бар. Бүгенге көндә үз режиссерыңны таптыңмы дип әйтү, мин бу сорауга төгәл генә җавап бирмәс идем. Ягъни сезне һәр режиссер үзенчә ачты. Һәр режиссер белән эшләүе күңел хәләтенә рәхәтлек бирә. Һәрбер кеше бит инде ул үзенең яңа әсәрен алып килә, яңа режиссер. Шуңа алга табада тагын яңа режиссерларыбыз күп булсын иде. Шушы безнең эшебезнең чорында дип әйтик, һәм алар белән бергәләшеп матур иҗади эшләре тудырга насыйп итсен. Менә сез эшләгән чорга туры килде. Тинчурин театрының шактый сикәлтәле юллары булды. Ул берничә елга төзекләндерүгә дә ябылып торды. Театр кабаттан күчмә тормыш алып барып, спектакльләр белән гастрольләргә йөрде. Аннан бер арайында музыкаль театр итеп үзгәртү турында шау-шулар чыкты. Аннан соң инде күпмедер ара баш режиссердан башка гына яшәде, килгән режиссерлар белән спектакльләрне куйдылар. Менә бу әйтик, менә бу тормыш сукмагы театрның сезне актер буларак ул ничек тәэсир итте сезгә? Ул сезне ныгыттымы ул тагында, сезнең характерны дип әйтик инде, әйеме? Әллә ул ниндидер пессимистик уйларга бирелергә мәҗбүр иттеме? Юк. Андый уйларга бирелергә вакыт булмады дисәк тә була. Менә элегрәк безнең өлкән артистларыбыз сөйлиләр, без яшь чакта дип сөйләп китәләр. Хәзер нигәдер теге без яшь чакта дип сөйләргә, әллә безгә дә кирнә вакыт җитә инде. Әлбәттә, менә без килгән чордан бирле шушы 30 ел гомер дәврендә төрле вакытлар булды. Музыкаль театрда ясыйбыз диделәр. 2 ел режиссерсыз да яшәдек. Шушы вакыт аралыгында коллектив менә киресенчә тупланды, ныгыды дип әйтәсем килә. Чынлап та һәрбер кешегә, ул бит безнең икенче гаиләбез. Ул без бер-беребезгә һәр даим ярдәм итешеп торырга тиешбез. Кешенең төрле вакыты була, төрле хәләте була. Театрның да шул бүген ул гөрләп яши, әз генә кеше шикелле авырып та алырга мөмкин. Тере организм. Шуңа күрә театр бүгенге көндә, әлхәмдүлилләh, кайный,
спектакльләр безнең жанрлары төрледән төрле, чөнки безнең тамашачыларыбыз да бер төрле генә түгел, без төрле буын тамашачыларга спектакльләр тәкъдим итәргә тиешбез, әкиятендә, комедиясендә, мелодрамасында, трагедиясында, хәтта инде менә без инде чыгардык бит инде Идегәйне дә, Дастаннар елы булгач, аннар инде менә Тинчуринның үлмәс әсәрләренең берсе Җилкәнсезләр әсәрләренә дә кире әйләнеп кайттык. Төрлечә иҗат итәбез. Сәхнәгә генә дә менеп уйныйбыз, сәхнәдә генә дә төшеп уйныйбыз, залга да төшеп уйныйбыз. Шуңа күрә әле без формаларга әйләнеп кайтырбыз, әле тагын бер әңгәмә барышында. Яратмаган роль була алмый, ниндиен бирсәләр, шуны яратып, канәгать булып, кабул итеп башкарырга тиешсең дигән Ир Хафизов. Ягъни рольләр бүлешкәндә сез инде режиссер белән нинди дә булса бәхәскә кермисез. Юк. Шушы эшләү дәвремдә бер тапкырда бәхәскә кермәдем дип әйтергә була. Бер тапкыр булды. Сезгә юк дип әйтер алдыннан исемә килеп төште. Чөнки ул кеше караса әйтер, ирек ник син ялганладың дияр. Рөстәм Абыйгалиев, Нижкамскийның режиссеры, ул безнең театрыбызга шушы Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр әсәрен куярга килде. Һәм анда кечкенәрәк роль бирде. Рөстәм абыйга мин бу роль киченә дип әйтмәдем. Рөстәм абый, роль мәйтәм мин көн сайын килеп йөрмәсәм ярыймы репетициягә дидем. Ул әйтте, ирек, рольнең бит зурысы кечкенәсе юк дидем. Әйтәм, Рөстәм абый, әлбәттә юк, мин беләм. Но эш барышында ул рольне кыскартып аттылар һәм миңа ул куелышта уйнарга туры килмәде. Шушыннан башка бүтән бер вакытта да рольдән бәхәсләшкәнем юк. Ниндине бирәләр, уйныйбыз, ханны да уйныйбыз, авыл агае Салмыштинне да уйныйбыз. Бу сезнең үзегезнең менә тормыш принцибымы, менә шул профессиональ принципмы сезнең? Бәлки принцип характермы, нәрсә ул? Бар бит актерлар, мин беләм, менә бәхәсләшеп, бош тарткан актерларны да беләм, алар үзләре дә турыдан-туры әйтәләр. Әйткәннәр бар, менә мин бу рольдән анда бош тарттым, мин бу рольдән Без бит приказ чыкканны көтеп торасың. Яңа спектакльгә утыралар дигәчтен йөрәк лепер килә башлый. Аннары инде безнең артистларның үзе безнең группа бар, ул группага спискны җибәрәләр дә, үзенең фамилияңны күрмәгәндә мусу да булып китә. Шуңа күрә һәрбер яңа әсәр чыкканда сез имтихан кебек, имтихан билгесе кебек көтеп торасыз. Теге институтка кергәндә дә үзеңнең фамилияңны әйтеп эзләгән шикелле, монда да үзеңнең фамилияңны эзлисең инде. Әйтегез әле, менә уйнаган рольләрегез арасында сезнең холкыгызга, сезнең характерыгызга ничектер тәэсир иткән һәм үзгәрергә берникадәр хәтта мәҗбүр иткән рольләр булдымы? Менә шул кадәр кирип сезгә ул тормышта дип әйтик. Ягъни ул сезнең хәрәкәтегездә, сөйләмегездәме, дөньяга карашыгыздамы нәрсәдер үзгәрткән роль дип әйтик. Үзгәрткән роль дип әйтеп булмый инде. Менә бәлкем тәэсир иткәндер. Тәэсир иткәндер. Андый рольләрне саны китсәң бәлки бихисаптыр ул. Менә элек язылган әсәрләргә кире әйләнеп кайтсак, Хәй вахитлар, Кәрим Тинчуриннар, алар бит күптән язылган әсәрләр. Менә без Хәй вахитның әле без теге сезонда гына туктаттык, бик матур гына бер спектакль бар, туй алдыннан дигән. Ул спектакльдә миңа 2 тапкыр уйнарга туры килде. Чөнки беренче куелышта ансын куйган Рашид Загидуллин. Миңа ансында әле эшкә генә килгән вакытым 98нчы елда роль бирделәр. Беренче ролем дип әйтергә була. Официаль рәвештә эшкә килгәч, һәм инде еллар узгач шушы спектакльне Резида Гарипова куйды, анда инде төп рольне бирде. Монда инде 2 дус турында бара. Иптәше икенче дусты өчен төрмәдә утырып кайта. Менә без бит инде бу спектакльне уйныйбыз. Чынлап та ничә еллар уйнадык без аны. Теге куелышта да, бу куелышта да. Караганда да залда чибер чыккан тавыш та ишетелмидер. Ул бу спектакльдә генә түгел, гомумән күп спектакльләрдә. Әдәм баласы килгәчтен спектакльдән үзенә нәрсә дә булса алып кайтып китәргә тиеш бит. Без инде шушы үзебезнең рольләребезне башкарганда шушылай ярамый дип тамашачыбызга җиткергә тиеш. Әгәр дә син җиткерә белмисең икән,
синең бит инде нәтиҗә юк. Шушы спектакльләрне чыгарганда, шушы спектакльне куерга утыргачтан, без бит шушы образларны баштан аяк сүтеп җыябыз. Аларның шул яшәешенә керәбез дияргә кирәк. Һәм инде аңлыйсың, шуның аның өчен борчыласың. Менә нишләп ул алай иткән соң, нишләп шуңа юл куйган соң дип. Менә тормышта шушы үзебез уйнаган образлар аша дусларыбызга да, танышларыбызга да менә андый ялгышлыкларны үзләренең юлларында китереп чыгармасыннар иде. Һәм әлбәттә үзебез дә тормыштан атлаганда сүртенмичә генә, ялгышмыйча гына атларга кирәк дигән фикердә, сабак булырлык фикердә. Монсы күңеллерәк. Сәхнәдә бер көлә башласам туктавы кыен дигәнсез сез бер интервьюда. Миңа бик үзенчәлекле булып китте, чөнки шуннан да беренчедән сезне сәхнәдә көләргә нәрсә мәҗбүр итә. Бу рольдәге көлүме, әллә инде сәхнәдә уйнаган партнерларыгыз, хезмәттәшләрегезнең нинди дә булса хәрәкәтләре, мимикалары сезгә тәэсир итәме бу очракта? Ул сәхнә көлүе, ул бик рәхәт нәрсә ул. Оннан бер көлә башласаң, тыелуы бик авыр. Була кай вакытта менә үзең дә аңламыйсың. Спектакльнең башыннан авыз җырлы. Менә үзеңне тыярга бер сәбәпсез. Аның сәбәбе дә юк. Миңа кай вакытта килеп, ник көләсеңез? Белмим мен әйтәм, менә ник көлгәнне аңлатып булмый. Була ул шуңа күрә әйтәм бит, бик яратам. Әле менә бер көнне генә дә малайларым, ике малаем килгәннәр спектакльгә караганда да безнең артистлар терминында ул ичкындым дип әйтәбез инде без. Шут ичкынмадым гына дип. Шунда уйнаганда малайлар да кайттылар. Әти син ичкына яздың бит диләр инде. Алар теге сизәләр. Чынлап да без теге сәхнәдә уйнаганда төрле моментлар килеп чыга бит инде. Тамашачы белмәгән. Менә шуннан гына ялгыш кына кай вакытта сезнең белән шушлай күзгә күз карашып утырган шикелле, күз карашыннан гына да ул җырлап китә инде. Нишләтәсең инде? Без бит роботлар түгел, кешеләр. Кай вакытта сәхнәгә чыккачтан әзрәк кенә була шундый рольләр шаярасы да килә. Үзеңнең партнерларың белән ул инде теге комедияларда әзрәк шаярга була. Балагурит итәсең. Балагурит итәсең, импровизировать итәсең. Шуңа күрә андый вакытларда булгаламый түгел, шуңа күрә әзрәк кенә торып. Мөһиме ничектер вакытында үзеңне туктата белү. Рамкадан чыгарга ярамый. Шуңа күрә әзрәк кенә шаярып көлешеп тә яшисе килә. Татар театры актерлары арасында ниндидер бер әйтегендә иҗади көндәшлек бармы, ул юкмы? Бер коллектив эчендә бардыр инде, бәлкем бер театр эчендә иҗади көндәшлек дигән әйбер. Бәлки бардыр. Яхшы мәгънәсендә дип әйтәм инде монда. Бар. Ул беләсезме, яхшы мәгънәсендә дип әйткәч, менә барып карыйсың. Спектакль шул хәлле ошый, һәм минем дә ул спектакльдә катнашасым килә. Минем дә уйныйсым килә, минем дә ул режиссер белән эшлисем килә. Әйтәләр бит, ак көнләшү дип әйтәләр. Ак көнләшү. Әлбәттә була, нишләп булмасын? Ул булырга тиештер дә миңа калса. Андый көнләшү белән көнләшү бердән начар эш түгелдер. Иҗади үсәр өчен. Иҗади үсәр өчен әлбәттә. Менә без әңгәмәнең башындарак форма турында бер никадәр сөйләшә башлаган, экспериментлар дип әйме. Менә шул сүзгә әйләнеп кайтыйк әле. Бүген театрлар формага игътибар итеп, эчтәлекне сайыта башладылар дигән фикер яши. Бу нәрсәдән килә микән менә мондый фикер? Шуннан да бу дөреслеккә туры киләме, сез килешәсезме? Бәлки минем бер генә сиземләвем бар. Бүген яшь буын режиссерлар килде бит. Шулай бит, менә театрларга, бәлки аларның яңа формаларга игътибар итеп, үзләрен ничектер режиссер буларак, үзләрен раслыйсы, үзләрен күрсәтәсе киләдер. Әлбәттә, ансы белән дә сезнең белән килешәм. Замана үзгәрә. Әлбәттә, без теге чор кешеләре, эсэр балалары, безгә үзебезнең теге элеккеге театрыбыз кадерле кебек. Һәм килгән режиссерлар бүгенге көндә формаларны үзгәртәләр. Чөнки үзгәртмичә булмый диләр. Без элеккеге тамашачыбыз белән генә алга таба бара алмыйбыз. Чөнки безгә алга барыр өчен яңа буын тамашачыны да тәрбияләргә кирәк. Шуңа күрә яңа буын тамашачыны үзебезгә җәлеп итәр өчен без төрле формаларда иҗат итәргә тиешбез. Шуңа инде Балай да эшләп карыйбыз, тегеләй дә эшләп карыйбыз. Пушкин картасында уйлап таптылар бит инде менә хәзер яшьләрне театрга җәлеп итер өчен. Мин
яшьләр театрга йөрми дип әйтмәс идем. Яшьләр театрга йөриләр. Яшьләр өчен бүгенге көндә аерым яшьләр генә уйный торган спектакльләр дә бар. Җырлы, музыкалы спектакльләр, яшьләр аны йөриләр. Әмма яшьләр андый гына спектакльләрне ярата дип әйтмәс идем. Адәм балалары төрле. Шуңа күрә кайбер яшьләр килсә, шундый спектакльгә икенчесенә аның кирәк драма. Өченчесенә кирәк аның трагедия. Кайбер яшьләр әйтәләр, менә миңа ул комедия кирәкми. Минем киләсем килә ниндидер уйландыра торган спектакльгә. Фәлсәфи. Мин бит спектакльгә килеп нәрсәдер алып кайтып китәргә кирәк. Икенчесе әйтә, мин килеп спектакльдән юал итеп кайтасым килә ди. Шуңа күрә инде менә театр төрле жанрларда иҗат итә, төрле формаларда. Ансы бар менә, төрле жанр, төрле форма, әмма шул вакытта бит әле без милли театр әйбе. Менә бер вакытта миллилекне дә саклап калырга һәм заманчада булырга. Ул бит яшь буынга әзрәк менә шушы миллилекне дә сеңдергә кирәктер спектакль. Миллилекне дә сеңдергә кирәк, миллилекне сеңдерер өчен инде без үзебезнең классик әсәрләребезне Тинчурин театрында инде менә безнең ничә еллар Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар әсәрләре бара. Ул инде безнең уку программаларына да кергән. Шуңа күрә безгә мәктәпләрдән дә алып килеп торалар. Аннары ул спектакль белән кайчакларда зур шәһәрләргә дә алып чыгып уйныйлар. Ул инде безнең спектаклебезнең Камал театрында Зәңгәршәл барган шикелле, бу спектаклебездә безнең визит карточка үзебезнең миллилекне, әлбәттә, без сөйләшкәндә дә, безнең күмәк җыелышларыбызда да үзебезнең миллилекне югалтып бетермик дигән фикерләрне без һәр даим әйтеп барабыз. Менә фикер дигәннән, сезнең театрда шундый тәҗрибә башланган икән, хәзер ул бардырмы, юктырмы? Һәр атна сайын диярлек, теләсә кайсы пьесаны алып, анда анализлау. Уку, анда режиссерлар да, актерлар да катнаша, ягъни пьесаны сүтеп җыю. Менә бу сүтеп җыю дигән нәрсәдә сезнең катнашканыгыз бармы? Бар. Ул безнең театрда 1-2 сезон барды. Әле быел сезонны башлап кына җибәрдек, чөнки безнең әле алда зур эшләр көтә, аны яңадан әйләнеп кайтырбыз. Бу шушы сез әйткән спектакльне сүтеп җыю әсәрне укуны без башлап җибәрдек. Хәтта төрле театрлардан режиссерлар килде, гади тамашачылар килде, гади укучылар килде. Утырып укыйбыз. Сез укыйсыз, без тыңлыйбыз, һәм инде шуннан сүтеп җыябыз, һәм шундагы кайбер тыңлаган режиссер әйтә, бу минем әсәрем, мин моны үземнең театрымда куям. Артист эштә дә, өйдә дә 24 сәгать артист булып калырга тиеш дигән Ирек Хафизов кайчандыр. Менә тормышта да уен дәвам итә микән дигән сорау туа. Мондый фикерне ишеткәннән соң. Уйлап әйттем икән мин моны. 24 сәгать бүгенге көндә мин фикеремне үзгәртермен. 24 сәгать артист булып калып булмый. Чөнки гел артист булып йөрсәң, тормышында алып барырга кирәк. Һәм әзрәк кенә моннан аерылып ялда итеп алырга кирәк. Сүздә юк, яңа образыңны чыгарганда аннан аерылып булмый. Аны уйлыйсың, уйлыйсың. Өйгә кайткач сүзләрендә кабатламыйча булмый. Гел театрда гына бөтенесенә җитешеп булмый. Кай вакытта инде безгә рольләргә китап булып, өйдә бер нәрсә дә эшләмәсәң, уйланмасаң, әмма дә ләкин 24 сәгать үк алай авыр булыр. Бүген көндә фикерем үзгәртим әле. Бераз киметәбез. Сезнең кино актерлык юлыгызга әйләнеп кайтыйк әле. 20дән артык ялгышмасам, сезнең ролегез бар төшкән киноларда. Бардыр. 20дән артык. Менә бу сәнгатьнең бу төренә дип әйтик, барбер ул театр сәхнәсе, театр сәнгатеннән инде аермалы буларак. Кинога кирип китәргә сезгә кем нәрсә тәргеш бирде? Режиссер. Без бүген утырабыз ТНВ каналының студиясында. Нәкъ шушы утырган җирдә 93 елда без беренче яңа ел кинофильмын төшердек, шунда студияда. Мин анда уйнадым Кормалай образын, хатыным Карчәчәгие. Без барабыз бәйрәмгә дигән. Ул минем беренче эшем иде, һәм инде шуннан әкренләп безне ул юлга Нурания апа үзенең сериалларына
Җәлеп итә башлады. Әкренләп Нурания апаның бик шактый гына фильмнарында төшәргә туры килде. Нурания апага бик зур рәхмәт әйтәм. Һәм вакытлар узгач, Фәрид Дәүлетшин дигән режиссер килде. Үзбәкстаннан, аннан Бишаракай дигән фильмны төшердек, сериал. ТНВ каналы өчен. Һәм инде еллар узгач, Миләүшә Ләбиевна Айтуганова улуг зур рәхмәтемне белдерәм. Бүгенге көндә без бергәләшеп эшлибез, иҗат итәбез. Хәзер инде шактый гына проектлар иҗат ителде. Зур кинога инде Миләүшә Ләбиевна алып кирип китте. Аңа зур рәхмәтемне әйтәм. Кино сәнгате һәм театр сәнгате, менә сезгә актер буларак рольне башкару, уйнау кайда катлаулырак? Сәхнәдә тудырумы рольне, әллә экрандамы? Әллә һәрберсенең үзенең авырлыгы, үзенчәлеге бар? Һәрберсенең авырлыгы үзенчә. Ул кино сәнгате кайбер кешене ошатып та бетерми. Ә мин шуның казанында кайнарга яратам. Рәхәт, миңа ул атмосфера рәхәт. Чынлап та төшергәндә Данил әфәнде, туктагыз, әйдәгез тагын бер дубль. Миңа ошамады, әйдәгез тагын бер дубль. Без бит монда сезнең белән кабатлый алабыз. Сәхнәгә чыккач, тамашачыга җәмәгать торып торыгыз әле. Мин хәзер дөрес уйнамадым, яңадан чыгам дип әйтеп. Алай торып булмый, сәхнәдә инде сүздә юк, ансы авыррак. Кино сәнгате, анда менә дубль артыннан дубльне кабатларга була, но әмма дә ләкин дубль артыннан дубльне кабатлаганда да син шул халәтеңне тотып, шуны эшләп бирергә тиеш бит. Син сәхнәдә бер генә тапкыр еларга, бер генә тапкыр елыйсың. Ә кинода син шул ук эшеңне 10 тапкыр еларга. Ә бит еларга тиеш, шуны эшләргә тиеш син. Күз яшыңны чыгарга тиеш, шул халәтеңне тамашачыга җиткерергә тиеш. Ансының да үз авырлыгы бар. Менә сезне инде без кино сәнгатендә актер буларак кына түгел, соңгы вакытларда инде берникадәр әйтеп киттегез, башка юнәлештә дә күрәбез. Сез картина директоры да, сез кастинг директоры да, сез режиссер да булдыгыз. Шулай бит, менә Байгал исәнме сездә кастинг директор, Сөембикә, без 41-нче ел балалары Гашыклар тауында картина директоры, 823 километрда режиссер. Менә актерлыктан киноның менә бу тармакларына монда бит инде күбрәк оештыру мәсьәләләре. Бу юнәлешкә кирип китте, ул сездә ничектер ихтыяҗ бар идеме сездә? Барыбер бит инде сез артист кеше. Мин башка театрга баргачтан, мин үземнең бүтән Татарстан театрындагы артистларны беләм. Алар белән танышып барам. Бәлки яшьләрне бүтәнесен белеп битермимдер. Әгәр дә ки мин Татарстан ичендәге артистларны белмим икән, мин кастинг директор була алмыйм. Мин кинога утырганда режиссер әйтә кемне? Мин аңа үземне менә шушы мин аңа тәкъдим итәм ул кешеләрне. Рольләргә шушы рольләргә ул кешеләрне тәкъдим итәм. Әлбәттә режиссер кай вакытта минем белән килешә. Кай вакытта килешми. Әйдә моны чакырыйк, әйдә мин моны чакырып карыйм. Әйдә Мәҗит Гафури театрыннан чакырыйк, әйдә Оренбург театрыннан чакырыйк, әйдә Нур театрыннан чакырыйк. Андый алайда эшләп караганыбыз булды. Башкортстаннан да чакырдык. Безнең шул Исәмис картинасында килеп уйнадылар. Бу оештыру әлбәттә зур җаваплылык. Әмма яратам. Менә мин үзем кинолар караганда, әйеме, рус киноларын дип әйтик инде, шул кадәр кай вакытта шаккатам, мин әйтәм, бу рольгә шул кадәр туры килеп тора бу артист, мин әйтәм. Тышкы кыяфәте, сөйләме, йөрешләре, мин әйтәм, ничек оста итеп рольгә актерны сайлый алганнар. Ягъни киноның уңышы ни дәрәҗәдә менә актер сайлауга бәйле? Бик бәйле. Чөнки синең шушы фильмыңның барып чыгу, чыкмау бөтенесе артисттан тора. Артистның бит әле була шундый вакытта, ул сиңа фактурасы килергә мөмкин. Әмма эчке халәте килми. Шуңа күрә без аны фактурасы килгәчтән аны чакырабыз. Аннары инде укытып карыйбыз. Аннары ике бергә уйнап карыйбыз. Аннары инде төпләп фикерләп без аны ул рольгә куябыз. Режиссер белән инде. Алар әйтәләр, режиссер тикшерә инде барсында карый. Әгәр дә шушларның кай вакытта була, мин сезне күрдем, Данил әфәнде, бу рольгә сез батасыз. Булды. Бер карауда җитә. Бер карауда җитә. Но өлкән артистлар белән ул шулайрак инде. Менә алыйк безнең Камал театрын, Тинчурин театрын, Әлмәт театрларын, анда инде өлкән артистларны алай
теге кастингка чакырып туру юк иде дисәк тә була. Әмма бүгенге көндә алай гына да түгел, менә соңгы проектларда без чакырырга мәҗбүрбез, чөнки режиссер әйтә, чакыр, минем аның белән эшләп карыйсым килә ди. Режиссер әйткәчтен инде без инде аларны чакырабыз, алар рәхмәт өлкән бу артистларга, мин килмим дип әйтмиләр, барсына да. Алар әле киресенчә җаваплырак карый эшләргә караганда. Бик җаваплы карыйлар. Татар кино сәнгате дигәндә менә миңа шулай күренә микән, бәлки мин ялгышамдыр. Безнең күпчелек киноларыбыз, язучыларыбызның, классик язучыларыбызның әсәрләренә нигезләнеп эшләнелә. Ягъни оригинал сценарийлар ул кадәр күп дип әйтмәс идем. Бу нәрсәдән килә? Бездә сценарий язучылар юкмы, дефицитме? Әллә бездә темага кытлыкмы, нәрсә бу? Бу барысы да Миләүшә Ләбиб Айтугановның фикерләре. Ул үзебезнең классик әдипләребезне онытмыйк. Алар безнең китапта гына түгел, без аларны киләчәк буыныбызга фильм итеп төшереп, алай да таныттырга тиешбез дип, без шушы формада эшлибез. Бу әле бер юнәлеш шулай. Бер шундый юнәлеш. Менә бит инде без Мөхәммәд Мәгдиевнең 44нче ел балаларын төшердек. Аннан инде менә Әмир Хәниникинең 823 километр, анда аның 3 әсәре кирде. Һәм инде бүгенге көндә әле без эшләп бетермәдек, әле һаман эшлибез. Илдар Юзеевның Гашыйклар тавы, аның режиссеры һәм инде сценарий авторы малайы Салават Юзеев төшерә. Әле менә ел сайын Миләүшә Ләбибне андый проектларны уйлап таба, һәм инде әкренләп тормышка ашырып барабыз. Белүемчә, сез Татарстан кинематографистлары берлеге әгъзасы да. Ничегрәк үзегезне бу берлектә хис итәсез? Сезнең үзегезнең әле фикерегезне ишеттергәнегез бармы? Сезнең сүзләргә кулак салалармы? Ничегрәк? Без бит инде үзебез һәр даим җыелышып торабыз. Миңа мондый тәкъдимне Ягафаров Илдар Рашитович тәкъдим ясагач, без инде аның белән бергәләшеп берничә проект эшләгәнебез бар. Ул миңа тәкъдим ясады, иректи, синең бит инде кино эшләрең күп. Әйдә без сине җибәреп карыйбыз дип әйтәм. Алмаслар дидем инде. Юк, әйдә анкеталарын тутырып, бүтән эшләреңне күрсәтеп, без җибәреп карыйк Мәскәүгә диде. Һәм Аллаһның рәхмәте, мине инде кинематографистлар берлеге әгъзасы итеп алдылар. Без бүген көндән дә шактый гына кешеләр, алар барысы да гомер буе кино сәнгатенә тугры булып эшләгән безнең улуг ветераннарыбыз да бар. Без елына 2 тапкыр җыелышабыз, фикерләшәбез. Алай гына да түгел, менә яңа бина булдырдылар, Татар кино берләшмәсе җирлегендә кинематографистлар берлегенә аерым беседкаларда төзелеп куйдылар. Шуңа күрә һәр вакытта килгәндә анда кирип, фикерләшеп, һәрбер кеше үзенең фикерләрен әйтә. Аннары кичкенә генә матур залы бар, төшерелгән эшләрне анда карап, һәрбер кешенең эшләрен тәнкыйтьләү ансы да кирәк. Менә фикерләшү һәм тәнкыйть дигәннән, ялгышмасам, быелгы исәп-хисап һәм сайлау җыелышында Мәдәният министры, Татарстанның мәдәният министры Ирада Юпова катнашты һәм аның менә бер цитатасын китерәсем килә. Ул шактый анда эмоциональ чыгыш ясаган. Бу утырышта Татарстан кинематографиясында кая таба барырга кирәклеген аңлау бар дия алмыйм дигән иде ул. Кая таба барырга кирәклеген аңлау. Димәк, әле юк кебек килеп чыга. Ишманың гомән татар киносының кыйбласы турында сүз бара торгандыр монда. Сүз дә юк, бу мәсьәлә буенча мин инде үзебезнең министрыбызның сүзен салып тапты алмыйм берничек тә. Бу очракта һәрбер кешенең үз фикер дип әйтергә була. Кыйблабыз юк дип әйтә алмыйбыз бит инде. Эшлибез, эшебез бар. Нәрсәдер, ниндидер кичкенә генә бюджеттан да зур кинолар булдырырга тырышабыз. Әле алай гына да түгел, без бит Казаныбыз эчендәге Казанда гына кайнамыйбыз. Безнең бит фильмнарыбыз төрле фестивальләргә дә бара. Ул фестивальләрдә җиңүләр алып, гран-приларда алып кайтабыз. Әгәр дә ки безнең кыйблабыз булмаса,
күрмәсәләр, безгә ул гран-приларны бирмәсләр дә иде дигән фикердә бар. Бәлки менә монда безнең фильмнарның, дип әйтик, татар фильмнарның зур прокатка, федераль дәрәҗәгә чыгуы турында бәлки сүз барадыр. Ни өчен әле без шул югарлыкка тиешле дәрәҗәдә менеп җитә алмыйбыз дигән. Менә анда теге Якут кинематографиясе феноменын китерәләр әйеме? Менә шул юнәлештән караганда, мәсәлән, сез эшләгән фильмнарның әле зур прокатка чыгарлык фильмнар булдымы, юкмы? Зур прокатка чыгарлык фильмнар булды, әмма biz аларны прокатка җибәреп карыйбыз. Әле менә ул безнең әкренләп кузгала. Менә Махавик әйләнә башлады. Без аларны прокатка җибәреп карадык. Алар инде бөтенесе татар кино берләшмәсе аша эшләнелә бит инде. Әмма башка регионнардагы шикелле, министрыбыз әйткән шикелле, якутиялар шикелле алай эшләп җиткерә алмыйбыз. Менә бүгенге көндә бит инде безнең Байбулат Батулла, Илшат Рахимбай әсәрләре чыкты. Николай белән Ядәш алар инде федераль прокатка чыктылар. Федераль прокатка чыктылар. Ирада Хафизянова ул проектларында әйтеп китте. Менә алга табада безнең шушындый профессиональ киноларыбыз чыгып, шундый зур проектлар белән без үзебезнең Татарстаныбызны танытсак, сүз дә юк, бик әйбәт булыр иде. Менә таныту дигәннән, чыгу дигәннән, күрше тавыгы күркә булып күренә дип әйтәләр инде. Менә кай вакытта безнең кино сәнгатендә Мәскәү сценаристларын дип әйтик инде, Мәскәү актерларын җәлеп итү күренешләре дә бар. Үзебезнең киноларга, татар киноларына шулай бит. Һәрхәлдә кайбер сәнгать әһелләренә бу бик шапта бетми, янәсе алар безнең җирле менталитетны белмиләр, безнең халкыбызның традицияларын ул кадәр төптән аңламыйлар, белмиләр, телне белмиләр дигән менә шундый фикерләр дә китерә. Менә бу мәсьәләдә без үз Казаныбызда гына кайнап, кино мәсьәләсендә әйме, федераль дәрәҗәгә чыга алабызмы? Үзебез генә дип әйтик. Үз көчебез белән генә. Үз көчебез белән генә чыгуы әлбәттә авыррактыр. Бүгенге көндә бит инде безгә менә быел гына әйтсәк тә, Казаныбызга берничә регионнан килеп фильм төшерделәр. Алар менә Казанга килик, шушы менталитетны күрсәтик, шушы яшәешне күрсәтик. Башта килеп Пензадан килеп төшереп киттеләр. Һәм инде ул проектта әле мин үзем дә катнаштым, Мәскәүдән килделәр. Алар бүгенге көндә Зөлфәт Хакимның Телсез күк әсәре өстендә эшлиләр. Монда килеп 10 көн дәврендә шушы әсәр буенча эшләдек. Кыш көне булачак съемкалар. Беләсезме? Менә безнең уртак проектлар булды. Сөмбел Зифа Кадырованың әсәре буенча, Сагынырсың мин булмам әсәре буенча төшерелде ул, Үзбәкстан белән берлектә төшерелде. Без бу җирлектә дә төшердек һәм Үзбәкстанга да барып төшердек. Җәй көне инде без быел барып Бишкеккә бардык. Бишкекта үзебезнең берничә киноны күрсәттек. Андагы халык җыелып безнең әсәрләребезне карадылар. Нишләп алып килмисез, без бит сезне сагынып көтеп торабыз дип ул татарлар инде сүз арыкканнар. Һәм инде безнең инде Миләүшә Ләбинне Бишкекләр белән дә Алла бирсә кул куеп кайтты, уртак проектлар ясарга. Шуңа күрә Алла бирсә киләчәктә менә шушы регионнар белән уртак продукциялар җиткерсәк, без әлбәттә үсеш чорына, үсешкә барырбыз. Федераль югарлыкка күтәрелә. Әлбәттә. Актерлык юнәлешенә әйләнеп кайтыйк әле. Менә безнең бит инде киноларда күбесенчә театр актерлары катнашалар. Булырга мөмкинме бездә киләчәктә менә чиста бары тик кино актерлары гына? Мөмкин ишме ул? Андый практика бармы сәнгатьтә? Сәнгатьтә бәлки булса да берәм-сәрәм генәдер. Чөнки артистларның күбесе, шул ук Россиядан алсак та, Мәскәүдән алсак та, ул кино артистларның барысы да театрга хезмәт итә. Кино артисты булып кына андый артистлар бик сирәктер. Ни өчен әйтәм? Чөнки режиссерлар белән, театр режиссеры белән каршылыкка керүләр очрамый микән? Актерның ни дәрәҗәдә кинога китүе, анда сериалларда төшүе, аңа режиссерлар бер төрле генә караган режиссерлар юктыр, алар бит һәрберсе үзенчә төрлечә карый торгандыр. Беләсез, менә без проектларны эшләгәндә эш чорына туры китермәскә тырышабыз.
Чөнки әгәр дә без эш чорына туры китерәбез икән, фильм төшерүне, ул безгә зур кыенлыклар тудыра. Артистларны без ала алмыйбыз. Сез бүген буш булсагыз, иртәгә мин буш түгел. Өченче көнгә икебезнең сәхнә, икебез дә буш түгел. Шуңа күрә җәй көне артистлар отпускыда ял вакытында эшләсәң, ул рәхәтрәк. Ул оештыручыларга да рәхәт, ул артистларга да рәхәт. Артистлар инде үзләренең ялларын инде әгәр дә без аларны кинога алабыз икән, алар үзләренең ялларын әзрәк кичектерәләр һәм аннары эшләре беткәч ял итәргә китәләр. Эш дәврендә андый тәкъдим була икән инде. Анда инде җитәкчеләр белән кирип сөйләшәсең. Данил әфәнде, миңа Россиядән шундый тәкъдим килде, Россия каналыннан. Мине мәхрүм итмәгез. Мәхрүм итмәгез. Минем анда күренәсем килә. Әлбәттә җитәкчеләргә рәхмәт. Булдыралар икән, анда кире какмыйлар, җибәрәләр. Сезнең үзегезнең менә әйтик федераль югарылыктагы дип әйтик, федераль прокатка чыга торган киноларда уйнау теләге, хыялы бар. Бармы? Бик бар. Бик күптәннән. Ул минем хыялымны инде уртанчы улым тормышка ашырды. Аңа андый бәхет елмайды, чөнки ул Зөләйха күзләренә шә фильмында Чулпан Хамматованың малайы булып уйнаган иде. Менә шәхсән миңа андый фильмнарда уйнарга туры килмәде. Улым менә андый зур проектта катнашты. Ул минем хыялым. Ул фильмга анда режиссер башта мине бер рольгә алды, аннары юк, бармыйсың диде, аннары икенче рольгә алды, юк, бармыйсың диде, ахырдан аннары бөтенләй ялмадылар. Менә шулайрак булды. Bir соңгыдан киләчәктә. Амин, амин. Тормыш үзе бер спектакль, анда һәркем үз ролен башкара дип әйтәләр. Тормышта сезнең ролегез әйтә аласызмы? Тормышта бүгенге көндә минем иң зур ролем гаиләм алдында әти, балаларыма, 3 малаема, хатыныма тугры ир, әнием алдында аның тырыш малае һәм томашачым алдында артист. Рәхмәт. Иргә әфәнде, бик зур рәхмәт истәлекләнгәнегез өчен. Сезгә иҗат уңышлары һәм үзегезгә, гаиләгезгә сәламәтлек теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт.